Исәнмесез, бу бишле шоу. Минем исемем Василә һәм без башлыйбыз. Бүген бездә кунакта татар блогерларының иң татары һәм иң блогеры. Мин аны татар малай дип атар идем, чөнки ул үзен нәкъ менә шулай итеп тәкъдим итә. Аның исеме Ринат. Ринат, сәлам. Исәнмесез. Ничек хәлләрең, Ринат? Аллага шөкер, супер. Очып килдем, рәхәтләнеп метрода, тизрәк. Син чын укучылар кебек утыргансың, кара әле. Дулкынланасыңмы әллә? Менә сез сорагач, дулкынлана башладым. Болай уйда югый башта. Аңлашылды, Ринат. Хәтерлисеңме соңгы тапкыр мәктәп партасы артына нәкъ менә укучы булып утырганыңны? Нинди вакытта хисләрең бар иде? Менә бүген син кабаттан мәктәп партасы артында, әлбәттә сезнең мәктәптә парталар мондый булмагандыр, име? Юк, без икәү бергә утырадыр, шундый агач парта. Монда текәрәк, күңеллерәк, моторрак. Истә, менә хәзер сез сорадыгыз да, соңгы тапкыр менә экзамен биргәндә партага аяк куеп, менә алай утыруларым истә теге. Кеше күрмәгәндә генә партларга аякка куеп, ха-ха-ха дип утырулар истә. Булай гел истә инде. Күңелле, бәхетле чаклар. Әйбәт укыдым мин. Әйбәт укыдың? Ничек ул? Әйбәт ничек соң ул? Менә 5-легәме, 4-легә? Мин беләсем ничек, мәсәлән, 9-нчы класска кадәр минем 3 чыкты. Бу әйбәт буламы инде? Бу бик әйбәт. Бүген Ринат мәктәп укучыларына каршы көч сынаша һәм биредә сиңа каршы 1-нче сыйныфтан алып 6-нчы сыйныфка кадәр укучылар киләчәк. Һәм инде безнең 1-нче сыйныфта төп 1-нче көндәшебез, менә шундый матур кызыбыз. Синең исемең ничек? Зөләйха. Зөләйха, инде матур исем Ринат абыйсы. Син ашыймы мәктәптә уку, Зөләйха? Әйе. Ә синең яраткан фәннәрең бармы? Яраткан дәресләрең? Бар. Нинди дәресне син иң күп яратасың? Математика. Димәк, син саннар белән эш итәргә, төрле биремнәр, мисаллар шишәргә яратасың, шулаймы? Беләсеңме, нәкъ менә синең яраткан фәнеңнән әзерләдем дә инде мин 1-нче биремне. Шуңа күрә хәзер сиңа математикадан бирем шишәргә кирәк булачак. Синең белән дә каләмең бар. Син аны алып, бирелгән биремне дөрес итеп башкарырга тырыш. Так, Ринат, сиңа шулай ук бирем. 1-нче сыйныф математика. Буш урыннарга тиешле саннарны куеп чык. Анда калдырылган урыннар бар. Зөләйха, ручканы алырга ярый. Ручканы ал. Менә монда күп нокталар урынына нинди сан булырга тиеш? Син ничек уйлыйсың? Әйе, яз шунда. Яз, яме? Ничек уйлыйсың, шулай итеп яз. Куй, әйе, син дә куясың. У җиңсәңә беренче бирәбезме? Сиңа да бирәбез, аңа да бирәбез. Җиңсә дә, җиңелсә дә. Борчылма. Дөрес, молодец. Менә безнең Зөләйхабыз инде әзер, Ринат әзер. Һәм сезнең җаваплар дөрес. 1-нче сыйныф математика нәтиҗәләре буенча укучылар командасына Зөләйха иң беренче баллны алып килә. Молодец, Зөләйха, сиңа бик зур рәхмәт. Һәм инде Ринат шулай ук үзенә 1 балл алып килә. Безнең исәп 1-1. Рус теле дәресендә инде русча сөйләшәбез, Ринат. Как у вас дружба с русским языком? Отлично. 5 у тебя была? Нет. В 9 классе была 3, потом 4. Ага. А почему тогда отлично? Отлично, потому что я хорошо разговариваю и без акцента. И мне, когда начинаю переходить на татарский, все удивляются, как ты хорошо и на русском, и на татарском говоришь. Я думаю, вы в этом плане спрашиваете. Ну, в этом плане тоже можно. А сейчас мы посмотрим, насколько твои знания в русской грамматике сильны. И сегодня твоя соперница, вот такая прекрасная девочка у нас, да, второклассница Зәримә. Шлабит? Зәримә, тебе нравится русский язык? Ну, так себе. Так себе, да? Понятно. А что нравится? Ну, почти что ничего. Понятно. А что тогда в школу ходишь? Не знаю. Да? Бывает. Привозят, да, родители? Заставляют. Калдыралар мамында. Әйе. А сен мектептен башка тагын бер якка йөрисеңме?
Әйе, бассейнға. Бассейнға йөрим? Анда ошыймысың сен? Әйе. О, анда ошый да? Понятно. Сен нинди билгелерге укыйсың? Билге алганың бармы әле сен? Ну, әйе, ну, дүртлеге. Дүртлеге? Ну, нормально. Ренат абың вообще эшлеге дә уккан. Нормально булган. Понятно. Подберите проверочные слова по образцу моря, море. А теперь мы проверяем то, как наши участники выполнили данное задание. Все правильно, ты молодец. Ни одной ошибочки. Умничка, правильно выполнил. Ренат, как у тебя? Я списал. Ты списал? Правильно списал. Ты правильно списал. Да. Списал или не списал, но выполнил правильно, поэтому это задание приносит тебе еще 1 балл. Шулай итеп, икенче сыйныф нәтиҗәләре буенча безнең укучылар командасына Зәримә 1 балл алып килә һәм Ринат та үзенә 1 балл алып килә. Исәп 1-гә 1, гомуми исәп 2-гә 2. Ринат, рус телен белдең. Татар теле белән ничек синең хәлләрең? Так, татар тілі менің 3-лі шықты 9-шы класста. Қара сенің бүтін дәрседен 3-лі шыққан ақырысы. Ну, так, рус тілінен ялғаш айтым менің 1-лі шықты 9-шы класста. Лекен онда хайисте менің 3-лі бірінші шеректе 4-лі, 3-лі 4-лі. И оқып айтты, міне экзаменін 4-ліге бересің екен, 4-лі қоям дейді диктанттан, контроль диктант. 4-ліге яздым, и итоговыны 4-лі шығарды. Бұлай 3-лі бен 4-лі арасы енді. Татар тілінде 3-лі шықты, чүнки 9-шы класста. Енді 11-шы класста 4-лі шықты. Айтам бет, 31-ші мектеп бик күчлі еді. Шуңа күрә анда күрәсең бик қуатлы безне укыттылар. Хәтта менә 11-ші класста төрле мектептә уже мин күчле дип саналдым. Аңлашылды. Син безнең татар блогерларының иң беренчесе һәм иң татары дип әйтер идем. Минем өчен син блогыңны татарча алып барасың. Һәм инде менә блогны татарча алып бару гомумән отышлымы? Син ничек нәрсә дип әйтер идең бу хакта? Чөнки төрле фикерләр бар. Блогны, Инстаграмны, төрле аккаунтларны русча алып барырга кирәк, күбрәк кеше аңлар дип әйтәләр. Ә син менә беренче көннән башлап, иң беренчеләрдән булып, бүгенге көнгә кадәр бар татарча язасың. Әйе, беләсезме ничек? Сорауыгызды аңладым. Иң беренчедән күп кеше, менә без татар блогерларны татарча алып баралар да, шундый түшәм җитә дә, подписчиклар язылмый башлый. Ялар инде так. Подписчиклар язылгач, әйдәгез русчага күчәбез. Кеше күбрәк белсен дип, без кеше күбрәк булса акчаны күбрәк эшлибез дип, шуңа рус теленә күчә. Ә безнең мәсәлән, без Илназ белән иң башыннан килдек. Без бер кашан да үзебезнең юлдан китмәячәкбез. Без ничек татарча алып бардык, татарча алып барабыз. Безнең ашып җибәргәндә үзем аккаунтларны, безнең төп максат юк акча эшләүдә. Безнең менә чын күңелдән кешеләр интернетта ялмасыннар, аралашсыннар дигән фикердә идек без. Шуңа күрә безнең менә хәзер соңгы 1 елда подписчиклар бик күп артмаса да, без аны барыбер менә мин ничек әйтәм. Миңа язылмасаң да, мине белә икән, минем күңелем тыныч. Күп кеше ничек менә, күп кеше ничек. Урамда мәсәлән, сәлам татар мала дисәм эшләр. Карточка төшәләр, анысын карыйсың, шул көн ул сиңа язылды. Димәк, ул сине белә, язылмаган гына иде. Аннан соң инде аралашкач, шул язылалар. Шуңа күрә возвращайтесь к линии. Дело не в цифрах, дело в том, что как бы тебя знают, и мне этого достаточно. Димәк, татар телле булып та, блогны татарча алып барып та, нәкъ менә кешегә танылырга мөмкин, гади халык сине таный, сине күрә, һәм бу беренче чиратта безнең татар телебезне, татар мәдәниятебезне, татар гореф-гадәтләребезне дә үстерү дигән сүз шулай бит. Әйе, әйтим әле тагын. Менә мин гел интервьюларда әйтәм, мине туган телем таныттырды. Мушафа шулай. Туган теле алып баргач, менә кеше мине таныды. Һәм инде бүген безнең шушы тапшыруның татар гимназиясында үтүе очраклы түгел. Биредә шулай ук укучылар бар тик татар телендә генә белем алалар. Һәм инде алар әлбәттә киләчәктә дә үзләренең блогларын да татарча алып барырлар. Һәм гомумән безнең телебезне үстерүгә зур өлешләрен кертерләр дип ышанасы килә. Һәм 3нче сыйныфта безнең көндәшебез Кәрим. Кәрим, ничек синең хәлләрең? Әйбәт. Кәрим, сиңа татар теле дәресе ошыймы? Кой вакыт әйе, кой вакыт юк. Вакыт әйе, кой вакыт юк. Ә кайсы дәресләр сиңа һәр вакыт ошый? Андый дәресләр бармы? Математика. Математика. Син математиканы яратасыңмы, Ренат абыз? Мин бөтенсен яратам. Бөтенесен яратасың.
Демәк, бүген менә сиңа кай вакыт ошый торган вакыт туры килсен инде яңа татар теленә. Чөнки бирем бар, аны башкарырга кирәк булачак. Һәм инде биремне дөрес итеп башкарган һәр кеше 5 алачак бүген. Каләмнәрне алабыз, башлыйбыз һәм безнең бирем. Тамыр сүзләргә сүз ясагыч кушымчалар ялгап, яңа сүзләр ясап яз. Тамыр һәм кушымчаларын билгелә. Аңлашылдымы бирем? Давай эшлибез. Ринат, хәтерлисеңме тамыр һәм кушымча нәрсә икән? Так, Ринат. мыса приставка да мыса. Так, овальный? Белмим инде. Ловительный был, по-моему. Әйе, дөрес. Тамыр һәм кушымча. Кушымча. Былай. Юк, кушымчаны суффикс кебек билгелибез татар былай. телендә. Әйе. Димәк, безнең бирелгән вакыт чыкты һәм без катнашучыларның никадәр дөрес башкаруларын хәзер тикшерәбез. Ринат, авыррак булды ахры сиңа бирем. Әйе, авыр. Ләкин мин аны ялмыйм, мин өйрәнәм. Беренчедән менә тамырын ничек куясын менә онытылган. Ага, ләкин син дөрес куйгансың һәм синең сүзләрең шулай ук дөрес сүзләр ясагансың. Бик яхшы, сиңа 1 балл бирелә. Кәрим синеке ничек? Әйдә карыйк әле. Кәримнеке шулай ук дөрес, Кәримгә шулай ук 1 балл. Димәк, безнең 3нче сыйныф нәтиҗәләре буенча Кәрим укучылар командасына тагын 1 балл алып килә. Ринат шулай ук үзенә 1 балл алып килә. Һәм безнең гомуми исәп 3-кә 3. Тагын рус теле, Ринат. Ярый. Нормальнымы? Нормально. Без 4-не укымадык бит. Мин 4-не укымадым. Син 4-не укымадың. Ә менә хәзер укучылар 4нче сыйныфта укыйлар. Һәм 4нче сыйныфта безнең Ринатка каршы Галия исемле кызыбыз уйный. Галия, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләрең? Әйбәт. Син бу абыйны беләсеңме? Юк. Син рус телен яратасыңмы? Ну, әйе. Ә тагын нинди фәннәрне син яратасың? Математика, инглиз теле. Ә син мәктәпкә йөрергә яратасыңмы? Аз гына. Әз генә яратасың. Ярар. Димәк, сиңа бирем. Задание по русскому языку, 4 класс. Вставьте окончания глаголов, укажите род выделенных имен существительных. Ринат, есть знакомые слова? Да, есть, да. Только ничего не понятно. Все знакомое, но ничего не понятно. Так, ставьте окончание глаголов. Ага. Так. Все, вот дети уже закончили, Ринат. Так. Ага. И тут есть 2 выделенных. Ага, род. Что такое род имени существительного? Так, это вопрос зрителям. Это вопрос тебе, Ринат. Так, род. Это надо вот так вот, как нарисовать сверху? А, снизу подчеркнуть. Ни снизу и ни сверху. У нас в русском языке есть... Мужской, женский, средний. Нет? Какого рода может быть имя существительное? Мужского, женского, среднего. Ага, хорошо. Который из этих 3 тобой вышесказанных определений подходит хотя бы одному выделенному слову? С первой частью задания ты справился правильно. Правильно указал окончание глаголов. И именно по окончаниям глаголов можно было в том числе определить род. И какого рода у тебя? Среднего, что ли, оба? У тебя написано мужского. Нет, ну да. И женского. Да. Это неправильно. А правильно среднего? Правильно среднего. Да, вот я потом понял, когда вы сказали. Ринат, Ну, я написал неправильно. я не смогу тебе дать балл. Я согласен. Все, отлично. Задание выполнено не полностью, поэтому мы тебе даем 0 баллов. Вот примерно так я учился. Преподавательница подходила, я отвечал правильно. Как у Глии? Да, у Глии все правильно, действительно, она правильно указала и род имен существительных, и окончание, поэтому Глия приносит еще 1 балл команде учеников. Шулай итеп, 4нче сыйныф нәтиҗәләре буенча Галия укучылар командасына тагын 1 балл алып килә. Ринат инде кичкенә генә бер ялгышлык аркасында балл алмый кала. Шулай итеп, безнең гомуми исәп 4-кә 3 һәм укучылар командасы алга чыга. Һәм математикада безнең кунагыбызга каршы менә шундый матур кызыбыз Альмира уйный. Шулай бит? Альмира, сәлам. Сәлам. Ничек синең хәлләрең? Әйбәт. Альмира, син математиканы яратасыңмы? Әйе. Чынлап. Әйе. Тагын нинди фәннәрне син яратасың?
Мин яратам тарихны һәм рус телене. Менә бит. Син беләсеңме, Ринат абый шулай ук тарихны яраткан. Шаярып утырган тарихта. Әйт әле, Альмира, син дәрестә шаярып утырырга яратасыңмы? Юк, дәрестә укырга кирәк. Әйе, менә Ринат абый, син ишеттеңме? Хәзер әле сөйләрмен аны тарих турында сөйлибме? Сөйлисең әлбәттә. Хәзер тукта Альмира белән сөйләшеп бетерәбез. Альмира молодец, без сине күреп безгә бик шатбыз. Хәзер Ринат абый сөйләп безгә тарих турында, аннары мин сезгә биремнәрне бирәм. Яме? Ярар. Әйдә, Ринат абый, син сөйлә. Сөйләгән идем 11-нче. Тарих турында сөйлисеңме, син бер тарих сөйлисеңме безгә? Бер тарих сөйлим. Мин бит не әйткән идем 11-нче класста минем Татарстан тарихынан 3-ле чыкты. Әйе. Аныңчы 9-нчы класста минем 5-ле чыкты. Мин аныңчы әйткәнем инде безнең 9-нчы класска кадәр мәктәп бик көчле иде. Димәк инде мин тарихка яшьме икән. Мин дә тарихны бик яратам. Монда күрәсез инде, мин тарихны бик нык яратам, география, тарих. Монда инде укытучы апа белән аңлашмаулашык өчен аңлаша алмагач, Аңлашылмаучанлык. әйе. Әйтеп кара әле. Аңлашылмаучанлык. Тагын бер тапкыр. Аңлашылмаучанлык. Бер-беребезне аңламагач, миңа эшле куйды. Минем болай 5 елга тиеш. Аңларга кирәк булган. Аңлатырга кирәк булган. Көлмәскә дәрестә. Әйе. Менә безгә әйтте бит Альмира. Дәрестә көлергә ярамый диде, дәрестә укырга кирәк диде. Шулай бит, Альмира? Менә шуңа күрә Альмираның 5-ледер, синең 5-леме? Әйе. Бөтен фәннәрдән. Юк, бер фәннән 4-леме, бер фәннән 5-леме. Ә тарихтан ничәле? Безнең Тарих юкмы? Юк әле, безнең тарих яңа дәрес. Әле башланды гына. Әйе. Әле белмисең ничәле буласың. Әйе. Ярар, дәрестә төгәл итеп тыңлап утырсаң, дәрестә әйбәтләп укысаң, әлбәттә 5-ле булачак, шулай бит? Бик шәп дәрес тарих. Сезгә бирелгән биремне башкарырга кирәк. Тапкырлауны башкар. Ручка белән шуның янына яза аласыз, ләкин сезнең калькуляторда юк. Ринат, мәктәп елларында иң истә калган вакыйга. Әйдә искә төшерик әле. Так, Менә мәктәп диюгә нәрсә күз алдыңа килеп баса? иң беренче нәрсә, мин бик шок малай идем, әйме. Мине бәйләделәр берсендә. Переменалар бар да, переменалар. Бар инде, бармы Альмира переменалар? Сез переменаларда нишлисез? Переменада без киләсе дәрескә әзерләнәбез. Сез чыгаралармысың коридорга? Әйе, чыгабыз коридорга, анда малайлар обычно йөгерәләр. Алайса үзгәрмәгән икән. Йөгерәләр, анасын, можно ашарга, су эчәргә. Мәсәлән, мин бер тапкыр безнең математика дәресе беренче булды һәм мин сразу ишен тәнәфестә эшләдем. Молодец. Менә бит тәнәфесне ничек үткәрәләр файдалы итеп безнең укучылар. Ә сезнең нәрсә булды тәнәфес? Менә тәнәфестә мин бик шук идем, без шулай йөгереп йөрдек, гел мине хәзердә исә кызыл лента белән бәйләп куйдылар, менә болай утырдым бәйләнгән. Анасын чәчкә жвачка да бәйләгән, электергәннәре бар, чәйнәгән өчен шкаф төшердем мин. Элек мәктәпләрдә орта шкаф бар иде, орта дип, киемнәрләсен шкаф. Шуны аударган бар. 6-нчы мәктәптә теплица, ваттык без иптәш малай белән китлегән теплица иде, ташлар атып, буларның бөтенесе дә дневникта язылган. То есть, моны можно доказать. Моны әйтү генә түгел минем. Дәлилләп була. Ышанмасагыз, Ринатның дневнигын ачып карагыз. Бер рекорд куйдым мин, берсендә 4 кил алдым. Бер көн эчендә. Төрле фәннәрдән. Төрле фәннән. Менә бит. Монсын да рекорд дип санап була. Анда әни хәтта җылады. Үләм ди. Чын күңелдән җылады инде. Чын күңелдән борчылган иде. Син борчылдыңмы соң үзең? Хәзер истә түгел инде. Ләкин мин исемдә әнинең җылаганы. Димәк инде ул хәзер истә калгач кайгырганымдыр инде. Шулай җыларлык булгач. Җыларлык укыгансың инде син. Шулай бит. Ярый, мәктәп елларында ничек укуңа карамастан, әйдәгез бүгенге көнгә кайтыйк һәм бирелгән биремне ничек башкаруыгызны тикшерәбез. Альмира, әйдә синнән башлыйбыз. Беренче мисалда анда 16,226 чыга. Әйе, дөрес. Икенчедә анда 11,128. Дөрес. Һәм өченчедә анда 17,344. Молодец, барысы да дөрес. Әфәрин, сиңа 5-ле. Әйткәндә язып тормадым инде аның саннарын. Мин шишмәдем.
ник дисәгез, чынлап та онытылган, кайткач мен аны карыйм шикешкесен. Менә әйтәм бит, иң беренче фикер килде, менә сез математиканы биргәч, һәм әйтәм, телефонны ачам, 2 тапкыр бармак белән булай әйтәм, астагы ссылкада калькулятор и шуны ачам. Иң беренче шул килде башка. Аннан соң сез әйткәч, калькулятор белән кулланырга ярамый дигәч, Шишеп тормаска булдың. Әйем әйтәм, ярар. Конечно. Ай, кайтып калькулятор белән шишеп карыйм дип уйладым. Мәктәпне мин битердем, икеле куймаслар дип уйлап куйдым да, шишмәдем. Әйе, дөрестән дә без монда икеле куймыйбыз, ләкин дөрес шишмәгән өчен без бал гына бирмичә калабыз. Шулай итеп, ышандырабыз Ринат, кайткач кабатлыйм диде. Шулай итеп 5нче сыйныф нәтиҗәләре буенча укучылар командасына Альмира тагын бер бал алып килә, ә Ринатка бал бирелмичә кала. Шулай итеп безнең уенның гомуми исәбе 5-кә 3. Алтынчы сыйныфта Ринатка каршы менә шундый матур шибәр кызыбыз. Исемең ничек? Камиля. Камиля. Камиля, әле сиңа мәктәпкә йөрергә ашыймы? Әйе, бик ошый. Шин моны дөрестән дә чынлап әйтәсеңме соң? Сиңа әйттеләрме әле шулай дип әйтергә кирәк дип? Юк, ә нинди фәннәрне син иң күп яратасың, якын итәсең? Минем иң яраткан фән ул физкультура һәм литература. Бик яхшы. Димәк, син рус әдәбиятымы, әллә татар әдәбиятымы? Литература булгач рус әдәбиятыдыр. Рус әдәбияты, рус язучыларының әсәрләрен яхшы беләсеңдер инде. Әйе. Ләкин бүген биредә без рус әдәбияты дәресеннән бернинди биремдә бирмибез һәм хәзер сезгә география фәне буенча көч сынашырга туры киләчәк. Ринат менә монда сөенеп утыра. Ни өчен? География минем яраткан фән. Аннан соң Ләкин географиядан минем эшле чак. Юк, дүртле, прям мощный дүртле. Хәтта 5 белән арасында ул. Аннан соң теге сорауны бирәсез бит укучыларга, мәктәпкә йөрергә яратасызмы дип. Бөтенсе ярата, ләкин укырга яратмый. Аны аралашырга киләсең, укырга юк. Юк. Йөрергә яратадыр инде. Соңгы классларны хәтта аралашу өчен генә киләдер, укыр өчен генә түгел. Шуңа күрә, белмим, мин дөресен әйтәм, ничек бар шулай. Бар укыдык инде, барыбер. Укыгансың инде, я. Но күбрәк шулар пообщаться. Аңлашылды. Тусить. Шулаймы, Камиля? Потусить? Юк, укырга кирәк. Менә бит. Камиляны өйрәтеп җибәргәннәр ахрыс. Потусить. Камиля, беләсеңме, Ринат, бу тапшырны Камиляның укытучылары караячак. Син ярып тәмамлагансың мәктәпне, сиңа барыбер. Ә бит әле Камиляның укысы бар. Әйе, шуңа күрә укырга килә. Аның әле ничә ел бу гимназиядә укысы бар. Шулай бит, Камиля? Димәк, без биремнәрне сезгә бирәм. Язып торсагыз да була, язмасагыз да була. Җир шарында ничә океан бар? Исемнәрен яз. Яисә атап кына китәргә дә мөмкин. Беләсеңме, Камиля? Хәзер Ринат абыйны тыңлыйк, чөнки ул син әйтсәң, хәзер әйтергә мөмкин, мин дә шулай уйладым дип. Шуңа күрә Ринат абый язсын. Бирелгән вакыт чыкты һәм без тикшерәбез. Кемнән башлыйбыз? Ринат, синеңчә, әйдәгез булай. Бер тигез итеп әйтәбез. Хәзер мин беренче сорауны бирәм. Җир шарында ничә океан бар? Камиля, син ничек уйлыйсың? Минем уйлавымча 4 океан. Аңлашылды, туктап тор. Ләкин Ләкин тагын бер океан бар, ул Южный океан. Аны галимнәр әле океан өчен санамыйлар. әйе, молодец. Ринат, син ничек уйлыйсың? Так, мин башта 5 дип уйладым. Әйе, дөрес уйлагансың син. Менә Камиля да әйтте безгә 4 океан һәм тагын 4-не яздым да, 5-нчесен искә төшерә алмадым. әйдә 4-сен әйтеп кара әле, дөрес язгансың икән. Тихий, Средиземный, Северный Ледовит, Индийский. Средиземный океан юк, Ринат. Море? Средиземное море, опять. Ринат. Барыбер берәү бар бит бу. Бар нинди соң? Так. Камиля, синеке? Төньяк Боз океан, Атлантик, Hind һәм Тын океаны. Әйе, дөрес. Һәм 5-нче океан синең дә әйтеп киткән? Южный океан, Көньяк океан. Тын, Тихий, Северный Ледовит, Индийский әйтте. Южный. Атлантический бар алда. Да. Димәк, безнең Ринат яртылаш кына җавап бирдеме? Ринатка бал бирәбезме, Камиля? Әллә ярты бал гына бирикме Ринатка? Әйдәгез Ринатка ярты бал бирәбез. 0,5, чөнки сорауның беренче өлешенә ул дөрес итеп җавап бирде.
5 океан бар диде, шулай бит. Һәм аларның бар тик исемнәрен генә исенә төшерә алмады. Ә инде Камилә безнең тулысынча бер тулы бал алып килә укучылар командасына, чөнки ул төгәл итеп 4 океанның исемен атады һәм шулай ук 5-нче океанны да атады. Күптән түгел генә галимнәр Көньяк океанын да океаннар рәтенә кертеп карый башладылар. Кемдер килешә, кемдер килешми, ләкин дөрестән дә бу факт. Димәк, 6-нчы сыйныф нәтиҗәләре буенча безнең Камилә укучылар командасына тагын бер бал алып килә, ә инде Ринатка biz 0,5 бал бирәбез. Шулай итеп, безнең гомуми исәп 6-га 3,5. Шулай итеп, бүгенге бишлешоуда укучылар командасы җиңүче булды. Бишле шоу тапшыруын төшерергә безгә мөмкинлек биргән өчен Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясе җитәкчелегенә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Укучылар, шулай ук сезгә дә бик зур рәхмәт. Ринат, сиңа безнең тапшыруга килгәнең өчен, шулай итеп күңелле итеп вакытны үткәргәнебез өчен аерым бик зур рәхмәт. Бүген син чыннан да үзеңнең мәктәптә алган белемнәреңне безгә күрсәттең һәм моның өчен без сиңа шулай ук бишле бүләк итәбез. Менә сиңа бишле. Рәхмәт бик зур. Мин дә үземнең рәхмәтемне белдерәсем килә беренчедән чакырган өчен. Сезнең коллегалар өчен, монда алар камера артында бик күп кеше монда эшли. Укучыларга бик зур рәхмәт. Позитив бөтенесе, күңелле, бәлки укудан соң калганнардыр безнең өчен төшер өчен Сезгә бик зур рәхмәт Вәсилә. Күңелле, кайф, позитив, әзрәк шәһәрнең әйбереннән ничек дип әйтимсең, ыгы-зыгысыннан монда күңелле итеп, тыныч итеп бер сәгать утырдым. Супер булды, бик зур рәхмәт. Пока-пока. Сау булыгыз. Рәхмәт.